Исәнмесез, малайлар, кызлар һәм әти-әниләр. Хәлләрегез яхшымы? Минеке яхшы. Бүген без сезнең белән матур сүзләр өйрәнәбез. Сегодня мы с вами будем изучать красивые слова. Исәнмесез, иптәшләр. Мин иртә белән өйләргә керәм. Иптәшләремнең хәлләрен беләм. Исәнме, Гүзәл, исәнме, Рүзәл, исәнме, Мәрьям, исәнме, Галләм. Сезгә, дусларым, иртәнге сәлам. Исәнме, Азат, саумы, Салават, авырмыйсызмы, Хәят һәм Булат? Исәнме, Иркә, сәлам, Мәликә, хәерле иртә, хәерле иртә. Исәнме, исәнмесез, сәлам, хәерле иртә. Хәзер мин сезгә Ленар Шәехнең шигырьләрен укып китәм. Ашап туйгач, дога укып, битләремне сыпырам. Рәхмәт, диеп әйткәч кенә, мин урынымнан торам. Рәхмәт. Көтмәгәндә төчкерәм дә, үзем дә куркып калам. Сәламәт бул, ди әбием. Исән-сау, ди бабам. Сәламәт бул, исән-сау бул. Апа, абыйлар килделәр балалар бакчасына. Рәхим итегез, дидек без, аларның барчасына. Рәхим итегез. Ялгыш чынаякны ваттым. Күрми калдым әллә ни. Ачуланма инде, әти. Гафу ит инде, әни. Гафу ит. Зинһар өчен юл бирегез. Кыңгыравы чыңламый. Әле өйрәнәм генә бит. Велосипед тыңламый. Зинһар өчен. Кунактан киткән чагында әни сау булыгыз ди. Әти исә хушыгыз ди, исән-сау торыгыз ди. Сау булыгыз, хушыгыз. Җәйге яллар узып китте. Хуш, авыл. Сәлам кала. Хәерле юл тели әбекәм, бабам кул болгап кала. Хәерле юл. Әни урынымны җәйгән, күккә ай менеп яткан. Тыныч йокы, тәмле төшләр, пышылдыйм караваттан. Тыныч йокы, тәмле төшләр. Никадәр матур сүзләр өйрәндек без, кадерле дусларым. Сколько красивых слов мы с вами изучили, дорогие друзья. Хәерле иртә, сәлам, исәнмесез, сау бул, тыныч йокылар, тәмле төшләр, хәерле юл, гафу ит, зинһар өчен. Давайте использовать эти слова и говорить друг другу только красивые и нежные слова, радовать друг друга. Әйдәгез бу сүзләрне гади тормышта кулланыйк һәм бер-беребезне шатландырып яшик. Сау булыгыз, дусларым! Очрашканга кадәр!